Акча өләшәләрме анда, берәр ни күп зарплата түли торган шабашка буламы? Ашамыйча, эчмичә 12 сәгать эшләргә әзербез шул кәгазьне алып кайтыр өчен. Аннары ашап унитазга җуабыз. Ә мәңгелек менә зиратка баргач безгә кирәк була торган валютага без пи уйлап та карамыйбыз. Дөньяны без болай да яратабыз, болай да аны эшлибез. Дөньяның дәрәҗәсен төшерү түгел бу. Дөньяның эшләргә кирәк, тырыш булырга кирәк, анысы мин сөйләмичә дә бөтенебез бик яхшы беләбез. Аны сөйләп тә торасы. Сөйләмәсән дә яратачакбыз, сөйләмәсән дә дөньяга омтылачакбыз. Әмма безгә өйрәнергә кирәк, әзерләнергә кирәк, гомеребез, вакытыбыз турында Аллаһ каршында сорауга җавап бирәсе турында.